Azerbaycan diasporасы Tataristan Respublikasында иң күп санлы һәм иң активлардан санала. Күптән түгел генә Россия Ислам дөньясы Казан форум кысаларында узган чаралар турында таныштырсак, шушы көннәрдә Чулпан мәдәният сараенда зурлап Азерbaycan Республикасы көне билгеләп үтелде. Тугандаш халкыбыз бәйрәменнән Мөршидә Җиһан репортажы. Сәхнәдә яшьләр әнә шулай ут уйнатып чыгыш ясады дисәк тә ялгышмабыз. Бу аңлашыла да. Әзер сүзенең бер мәгънәсе ут, ялкын дигәнне аңлата. Рәсми вәкил буларак катнашкан Дамир Натфуллин Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпованың да Азербайҗанда туын искәртеп, аның исеменнән сәламнәрен һәм иң изге теләкләрен җиткерде. Особой гордостью являются наши отношения с Азербайджанской республикой. Республика көне бәйрәмен Азербайҗан белән Татарстан арасында милли мәдәни дуслык күперен ныгытучы төбәк иҗтимагый оешмасы үткәрә. Bütün Azerbaycanlılar bir yerde olurlar, bir yerde yığılırlar. Her Azerbaycanlı için bu bik әһәмиятле бәйрәм. Татарстанда яшәгән гаиләләр аны өйләрендә дә билгеләп үтә. Без быел кунаклар чакыртып, концерт программасы әзерләп, шатлыгыбызны уртаклашырга булдык. Шатлык уртаклашу бәйрәмендә төрле дәүләтләрнең Татарстандагы консуллары да катнашты. Dost ve kardeş Azerbaycan halkına Kazan'dan selamlar. Dost һәм кардәш Азербайҗан халкына сәламнәремне һәм хөрмәтемне юллыйм. Бәйрәмнәре котлы булсын. Без кайгы килгәндә дә, шатлык килгәндә дә бер-беребезнең теләктәшлеген тоябыз. Юка гына без үзебезне ике дәүләт, бер милләт дип атамыйбыз. Чыннан да, дуст тату яшәү яңа үрләргә этәрә. Нәкъ шундый үз эшенең осталары башлап йөрүче яшьләр халык алдында тәбрик ителде. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.